Biz Muhammed Peygamber'in turmuş turundagi kitapның ikinci tomu чыгуга багышланган матбугат конференциясына жыйылдык. Һәм безнең кунакларыбыз Миргазиян Казандагы Миргазиян мәчете имам хатибы, Татарстан мөселманнары диния назаратының гыламәләр шурасы агзасы Габдрәүф хәзрәт Забиров, этнограф, Татарстан фәннәре академиясе академиги, тарих фәннәре докторы, Татарстан Республикасы дәүләт премиясе лауреаты Дамир Мәүләви улы Исхаков, Мөхәммәдия мәдрәсәсе директор урынбасары, Татарстан мөселманнары диния назаратының гыламәләр шурасы агзасы Зөлфат Габделмәннәф улы Габдуллин, политолог, тапполит, концептуаль мәйданчыгы җитәкчесе Руслан Айсин. Һәм безнең кунакларыбызга, төп спикерларыбызга сүз биргәнче, мин шушы китаптан өзек укырга Хадишаны чакырыр идем. Рәхмәт итегез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям турында Габдулла Тукайның шигыре. Ул туды, үзгәрде, яктырды бөтен дөньяның йөзе. Чөнки балкытты бөтен җирне хакыйкать йылдызы. Нур белән тулды җиһан, шатланды җир, күк, барча җан. Әйттеләр шатлык белән, күктә фәрештәләр азан. Рәхмәт. Беренче сүз Габдрәүф хәзрәт сезгә. Сез менә бу җыентыкны тупларга ни сәбәпле алындыгыз? Кайчан алындыгыз? Моның сәбәбен әйтеп китсәгез иде, менә нинди максаттан нәкъ менә шушы җыентык? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бу җыелышны башлыйбыз. Башлаган вакытта иң күркәм, матур, гүзәл сүзләр, исемләр белән башлыйбыз. Раббыбызның исемләре белән. Бисмиллахир-рахманир-рахим әйтеп, Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саламу аля расулина ва набиина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Барча аламның Раббысы булган Аллаһ субханаһу ва тааляга хамд ва саналарыбыз һәр күркәм мактау улуглауларыбыз булсын. Кайсы безне адам баласы булып, үзенең халифасы булып дөньяга китерде. İslam ni'meti белән ni'мәтләндерде һәм сөйүклеләрнең сөйүклесе, хөрмәтлеләрнең хөрмәтлесе, калепләребезнең табибы, яралы йөрәкләребезнең, җарахатлы йөрәкләребезнең дәвалаучысы, җан күңелләребезнең шатлыгы, сөенүче, куанычы, киңәнече, күзләребезнең нуры, башларыбызның таҗы, кыямәт көнендә улы шафаатчыбыз Rasul Akram Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetinden kıldı bizni Rabbimiz Allah. Şunday nimetler bilen nimetlendirüçü Rabbimiz Allah'a hamd ve sanalarımız her kürke maktavlıqlarımız bulsun. Allah-u Teala karşında peygamberlik vazifesi, nübüvvet, risalet hizmetlerini ütegen, olu din emanetin tapşırgan, ümmetinin dünyada ahirette bəxtli, saadetli bulları için üget nasihatte bulgan, hem Allah'ın sözü üstün bulsun için çin köreşüler bilen köreşken, ana ölüm irişkenge kadar Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a, anın üyehellerine, hürmetli sahabalarına, hem kıyamet gününe kadar alarga, ihsan bilen her türlü izgilikte yergen bendelerge de hayır dua selamlarımız, ümmetin digen küngüllerimizden tuktavsız salavat-ı şerifelerimiz irişsin. Şlayuk aziz kardeşlerim, Irak yakınlardan bu пресс-конференцияга, шушы презентацияга, китапны тәкъдим итү мәҗлисенә килгән, тәшриф буйырган, хөрмәт йөзеннән килгән азиз кардәшләремне мин хөрмәт һәм мәхәббәт белән тулы сәламлар белән сәламлыймын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тәала ва баракатуһу. Аллаһ Раббыбызның бетмәс рәхмәтләре, чиксез бәрәкәтләре, дөнья ахирәт йортындагы сәламе, рәхмәте, мәхәббәте һәр кайгызга ирешсен. Хуш килдегез, сафалар китердегез. Hem bu binada, bu meclisi bizni uzdurur için bizge fırsat tudurgan, bizni konak etken Tatar Inform Agentvasına, hem alarının citekçilerine, hem hususen Leysen Hanım Tuhfatullina'ga, Elvina kardeşimiz var, Irak yakınlardan kelgan jurnalistlarımızga, bizimle rahmetlerimni bilgizem.
Шулай ук bu jyылышка килер üçün минем чакыруымны кабул итеп, хөрмәт yüzünden боерган фикердәшләребезгә, дусларыбызга, милләттәшләребезгә изге амәл кылу, милләтебезгә хезмәт итү эшеннән ям, ләззәт тапкан олы алимларыбызга, Дамир әфәнде Исхаковка, Джабалут илм тавы тарих yüzünden карасак, это гора знаний исторический, устазыбызга, шулай ук мәшһүр мәдрәсәбез бар, бүтән татар дөньясында мәшһүр мәдрәсә, Мухаммадия мәдрәсәбез бар. Шуның мөдире була безнең шейх, Татарстан Җумһуриятының рухи рәһбәре, җитәкчесе, мөфтие Камил хәзрәтнең урынбасары, мәдрәсәнең мөдиренең урынбасары Зөлфәт хәзрәт Убайдуллинга, шулай ук сиясәт дөньясында мәшһүр шәхес бар, милләтпәрвәр Руслан әфәнде Айсинга мин рәхмәтләремне, тирән рәхмәтләремне белгезәм. Бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәала барчаларыгыздан разы булсын, килдегез, безне хөрмәт иттегез. Азиз кардәшләрем, бу китапның чыгыш дөньяны күрү сәбәбе нинди? Без бу Аллаһ юлында, дин юлында милләтебезгә 30 елдан артык хезмәт итәбез. Менә Казан шәһәренә килеп күчендек. Безнең нәселебез, асылыбыз Пенза өлкәсеннән. Менә Татарстанда 6-нчы ел яшибез. Татарстанга килеп күченгәч, урнашкач, Казан шәһәренә кайсы бүтән татар халыгының бүгенге көндә ул мәркәзе, дини, иҗтимаи, рухи, сияси, иктисади мәркәзенә әйләнде. Һәр нәрсәнең бар йөрәге, татар халыгының калебе бүгенге көндә ул Казан шәһәре. Менә шул шәһәргә урнашу белән иң беренче адымыбыз нәрсәдән башладык? Хезмәтебезне укытудан. Менә Кабан арты мәсҗиде бар, ислам диненең кабул итүенә 1000 еллык мәсҗид бар. Ул мәсҗиднең үз вакытында имамы Исхак хәзрәт Лутфулла иде. Шунда мәдрәсәдә хезмәт итә иде. Менә мәсҗид янында 2 катлы мәдрәсә. Менә шунда хезмәтебезне башладык. Ул мәсҗиднең мәхәллә халкы белән, имамы белән, шәкертләре белән ремонт эшләп, шунда укытуга керештек. Аннары укытуыбызны дәвам иттек Туган авылымның милли комплексында. Хәзер инде моннан ерак түгел, сезгә якын булган Миргазиян мәчетендә. 30 ел укыткач, тәҗрибә туплана Аллаһның рәхмәте белән. Без укыта идек 2 телдә, муътәдилән, параллельно. Татар телендә һәм рус телендә. Ни өчен рус телендә укыта идек? Чөнки үкенечкә каршы милләттәшләребез татарча дәресләребезне аңламыйлар. Мәҗбүр булдык 2 телдә дәрес бирергә. Казанга күченгәч, Раббыбызга шөкерләр булсын, минем шәкертләрем татарча аңлыйлар. Татар телендә дәрес бирүгә аларның ихтияҗлары бар, һәм таләп иттеләр. Безгә кирәк дәреслекләр татар телендә, ана телендә, туган телдә. Һәм без аларның шушы илми һәм рухи ихтияҗларын канәгатьләндерү нияте максаты белән татар телендә китап бастык. Иң беренче китап Пәйгамбәрбез алейһиссәламның исеме белән исемләнгән. Иза зукиру салихина туназилу рахма. Һәр качан изге кешеләрнең исеме телгә алына икән, Аллаһның рәхмәте инә. Без дә Пәйгамбәрбез алейһиссәламның исеме белән исемләнгән китап чыгардык. Һәм дә ул китап хакында сөйләсәк, ул китап Пәйгамбәрбез алейһиссәламның тормышын аңлата. Аллаһ Раббыбыз китабында әйтә: "Ла амрук", синең өмерең белән ант итәм. Ибн Аббас радиллаһу анһу, Пәйгамбәрбезнең кардәше, сахабалар арасында бик зур алим, тәрҗеманул Кур'ан, Кур'анның тәрҗемәчесе, хибрул уммәтебезнең карасы, чернила этумы, менә шундый лакап, шундый кушамат иде аның. Ул әйтә: Аллаһ Тәала 25 пәйгамбәрнең исемен Кур'анда зикр итә. Ләкин берсенең дә өмере белән ант итми. Димәк, Пәйгамбәрбезнең өмерендә хикмәт серләр бар. Пәйгамбәрбез алейһиссәламның хаятының һәр бер елы, айы, көне, төне, атнасы, сәгате,
минуты, мизгеле bizim için faydalı. Şunun için şeriat ilimlerinde, ulum-u şeriat, şeriatskих naukах бар şunday fen, бар şunday ilim, Peygamberimizin turmuşun öğretet organ. Siratun Nebevi, жизнеописание proroka, Peygamberimizin turmuşun anlatat organ fen. Biz ul işini başlamadık, ul işini bizning abi-babalarımız başlandı. Çünkü İslam dini kecha bu yerlerge kelmedi. Bizning üst tariximiz var, Allah'a şükür. Hem İslam dini ol, bir kitaplarda yazılgança господствующий tügül ol resmi hem devlet diniydi, государственная официальная religiydi. Şunday statusta dini bizdi. Mene bizning alimlarımız da Allah'a şükür Peygamberimizin turmuşun, hayatın, güzel hayatın anlata turgan kitaplar çıgaraydılar. Mesela Nizaiddin bin Fahriddin Hazretleri 160 eserge iya bulgan alim. Anın da Peygamberimizge bakışlagan kitabı var idi. Şlayık Zakir Kadiri'nin de Peygamberimizge bakışlagan kitabı var idi. Şlayık Senatullah Bigbulat Hazretlerinin de. Şlayık Muhammediye medresesinde üz vakitinde muallim vazifasını ütegen kişiler de mesela Asr Saadet kitabını yazdılar. Hem ütken asırda şlayık bizning tarixçimiz edebiyat tarihi boyunca bilgeç Ferit Yahin de Peygamberimizge bağışlagan kitabını yazdı. Emine biz de yazdık. Hem bu kitabını nindi münasebet bilen tagın yazarga turu kildi. Sebebi ol jubiley. Ol Tatarstan Cumhuriyeti'nin 100 yıllığına. Siz görürsünüz kitapta şunda alamet var, emblemi var. Tatarstan Cumhuriyeti'nin 100 yıllığına. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ayta, eğer de kişi üz dostuna büleksiz kileyken o tigirmenge buğdaysız kilgen kibik bula. Tehada ve tehabu Peygamberimize de bülekleşigiz, mehabbetigiz artsın. Biz de din ehli bizden ümmetimizden şu Tatarstan Cumhuriyeti'ne bir bülek bulsun için. Tatarstan ol Altın Urdanın bir ismi bit aziz kardeşlerim. Abdülgaffar el-Kırımı 18. asırının tarihçisi Altın Urdan'ı Tatarstan ismi bilen isimli. Demek Tatarstan Cumhuriyeti'nin tamirleri tarihi, dini, içtimai, siyasi Altın Urdaga tutaşa. Mene bu kitabını biz yazdık. Töp sebep şul aziz kardeşlerim. Rahmet sizge. Hem biz qobat sözünü Hadişe'ye beremiz. Abdullah Tukay. Ramazan gayetinde iblisinin şeytanlarına hitabı. İndi dinni taşlıylar. Urazada aşıylar. Uyalmışa Allah'dan. Nişik gayet yasılar. Barısı kaşıp aşadı. Kündüz seher yasadı. Tekva, sufi, baylarının şikten uzdı fesadı. Biz şeytanlar bağauda gümür ettik bu ayda. Kıdret bavın üzerge. Biz şeytanda, kışkayda. Biz tiktirdik bağauda. Ник azdılar bu ayda. Günah işine yok fayda indi bizge sıltavda. Şeytan azdırgan imiş, yoldan yazdırgan imiş. Kiri tatar, in elek, vicdanın birlen kilir. Hem kader kiş. Bu kader kiş, yılda bir kiş. Barşa kişiler izgesi. Saflanır taptan bu kiş, mümin köngüller kızgısı. Saflanır ol, paklanır. Big zor Xudayning devleti. Hem teşer ol kızgılarga kök kapuğa şevlesi. Şul kapukdan kündirirmiz Tengrimizge biz tilek. Bir kadir kiş Tengri karşında 1000 aydan izgirek.
Жын, мамықтай, әйләнер жердә бу кич әрвәх вә рух. Һәм фәрештә сафлары, жердә йөрер меңнәргә рух. Ул мәләикләр җырлар тыл, ятимнәр яшьләрен. Барча көчсезләр, зәгыйфьләрнең агын, каргышларын. Күз яшеннән, төрле рәнҗештән ясап зур энҗеләр. Ул мәләикләр гарше көрсине бизәр һәм энҗеләр. Таң сызылганча йөрерләр, әйтмичә һичбер кәләм. Тик диерләр, барча мөэмингә, мөселманга сәлам. Maşallah, aferin. Aziz kardeşlerim, ni için şiirlerini kullanabız? Hem bu kitapta da şiiriyat dünyasında büyük küp meşhur şairlerinin şiirleri var. Çünkü Süyüklü Peygamberimiz Aleyhisselam ayette ve inne mine şi'ri la hikemen dürüstlükte, kaybir şiirlerde hikmet var. Hem Resul-i Ekrem Süyüklü Peygamberimizin şahsi şairi var idi. Onun ismi Hasan ibn Thabit. Allah taydi ve ma madahtu Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme bi mekaleti velakin mudihat mekaleti bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yani min Muhammed aleyhisselam'ni üst sizin bilen maktamadım. Lakin minim sizin maktaldı. Anın ismi bilen. Рахмат. Һәм чиратта сүзне Дамир әфәнде сезгә бирәбез. Безнең татарның бит дини мирасы шактый бай. Менә сез тарихи яктан бу китапның җыентыкның ничек бәяләр идегез? Мөхтәрәм милләттәшләр, без монда бүген зур вакыйгада катнашабыз. Чөнки үзегез күрдегез, мондый дәрәҗәдәге китаплар татар дөньясында көн саен чыкмый, элек талай булмаган. Мин тарихчы булгач, билгеле аның дини ягына эштәләгән туктала алмыйм, башка якларын әйтеп китәргә уйлыйм. Иң башта без барыбыз да мөселман булып туганбыз, мөселман булып яшибез һәм мөселман булып башка дөньяга китәбез. Шуңа күрә безгә бик нык аңларга кирәк үзебезнең менә шушы ислам цивилизациясендә булган урыныбызны. Еш кына эштәргә туры килә, татарлар алар Рәсәй цивилизациясының бер вәкиле дип. Ләкин эштәшеп карасагыз, Рәсәй цивилизациясының нигезендә православ дин ята. Ул цивилизациялар шулай корылган, аның нигезендә бер дин ята. Без бит инде берничек тә православ дин нигезендә корылган цивилизация вәкилләре була алмыйбыз. Безнең бабалар төркиләр һәм мөселманнар. Шуңа күрә без мөселман дөньясының бер вәкиле булып торабыз. Без Россия эчендә яшибез билгеле. Әмма безнең үзебезнең бик борынгы тарихыбыз бар. Шул исәптән ислам дине белән бәйлелегебез бар. Менә шул күздән караган вакытта билгеле һәрбер әзрәк мәдәниятле шәхес булса, безнең милләттәшләр арасыннан, ул үзенең борынгы тарихының башлангычына күз салырга тиеш. Ә билгеле ул ислам цивилизациясының башы, ул безнең пәйгамбәрбез белән бәйле. Һәм шуңа күрә элекке заманда да шәкертләргә өйрәткәннәр, шушы башлангыч заманның вакыйгаларын сөйләгәннәр. Менә Абдурауф хәзрәт белән сөйләшкәнем дә бар ул турыда. Коръәннең эштән бере ул тарих шунлыкта. Чөнки шундагы нишкәлекләрне аңламасаң, син ислам диненең нигезендә аңлый алмыйсың. Бер Мәскәүдә яшәүче гарәп галим белән сөйләшкәнем бар, ул әйткән иде, Коръәнне аңлау өчен 24 томлык әсәр укырга кирәк башта. Анда тарихта булырга тиеш шул исәптән. Чөнки нишкәлекләр бар, шуларны укыгач кына аңлыйсың, кайбер булай гына укганда аңлый алмый торган әйберләрне. Менә ул яктан безнең бүген каршыда презентация итеп торган китапның әһәмияте шунда, ул безгә үзебезнең туган телдә мөмкинлек бирә шушы нишкәлекләрне аңларга. Кай вакытта бездә хәзердә төшенеп бетмәүчеләр бар. Беләсезме, ул тел дигән нәрсә бик хикмәтле әйбер, чөнки һәрбер төрле фикерләү ул фақат тик тел нигезендә генә бара. Тел булмаса фикерләү юк. Безгә бергә күп кенә заманнарда аралашырга туры килде. Мин аны гел әйтәм. Бер монда зур галимебез,
Хәзер инде ул безнең арада юк. Шуның әйткән сүзе бар. Теге бездәге татар телендәге гарәп фарсы алмалары турында әйткән иде ул аны. Мирза Махмутов турында сүз бара. Ул бит сез кайберегез беләсезләр, ул академик кына түгел, ул бик зур интеллектуал иде һәм яхшы беләдер камил рәвештә инглиз теле белән бергә гарәп телендә. Шул миңа әйткән иде, татар теленнән революция булганнан соң 10,000 гарәп фарсы алмасы төшереп калдырылган дип. Аны сагыннан тел галимнәре раслады. Һәм шуннан соң мин кызыксынып карадым, нинди төшенчәләр булган. Алар ул төшенчәләр дини фәлсәфә, аның нигезе суфичак заманында бара, дини фәлсәфә төшенчәләре булган. Менә шул төшенчәләр төшереп калдырылгач, татарларда фәлсәфә бетте. Әле ул бүген дә юк бездә. Дини фәлсәфә бүген дә без формалаштыра алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки безнең төшенчәләр юкка чыккан. Менә ул бик тирән нәрсәләр. Бер Көнбатыш Европада галимнең әйткән сүзе бар. Ул фәлсәфә белгече. Әгәр дә дип әйткән ул, сезнең фәлсәфәгез юк икән, сезнең милләтегезнең фәлсәфәгез юк икән. Сезнең милләтегез гомумән дөньяда ул юк. Әйе. Менә шуңа күрә мин нәрсә әйтергә уйлыйм, безгә әле төшеп калган төшенчәләрне торгызырга кирәк. Ул бит ул төшенчәләр барысы татар теле белән бәйле. Без аны кай вакытта теге күз аллый алмыйбыз. Ул безгә гадәти татар сүзе булып күренә, эченә кирип карый барсаң, ул бик ерак заманнарга барып җитә икән, шуннан килеп чыга безнең борынгы цивилизация белән бәйлелегебез. Абдрауф хәзрәтнең бу эшләгән эше, ул чынлыкта безгә бирә бик зур бер компендиум төшенчәләр дөньясы. Дөрес, ул китапны уку авыр. Чөнки ул китапта кайбер инде безнең әйләнештән төшкән сүзләр дә бик күп араларында. Ләкин без аларны торгызырга тиешбез. Чөнки ул безнең цивилизациянең һәм фикерләүнең бер нигезе. Шуңа күрә авыр булса да шәкертләргә һәм гади кешегә дә ул әйберләргә яңадан кайтырга кирәк. Мин менә шуны әйтәләм, әгәр дә без шул төшенчәләр нигезендә үзебезнең фикерләүне торгызсак, ул вакытта безнең фәлсәфә барлыкка киләчәк һәм без нормаль, хәзерге заман цивилизация дөньяда булган милләткә әйләнәчәкбез. Менә бу хезмәт шул юлда бер бик зур эш. Шуңа күрә Абдрауф хәзрәткә мин зур рәхмәтләрен белдерәм. Бу бик әһәмиятле әйбер безнең өчен. Рәхмәт һәм Зөлфат хәзрәт, сезгә сүз бирик инде. Сез бәлки менә дини яктан бәя бирерсез бу җыентыкка, укытучы, муаллим буларак. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز دين قرداشلارım, bizning bugungi jilishimizning munosabati ol da bolsa şuşa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin turmuş yolu kitabını taqdim etu. Mene bu ko'plar so'rov berishga mumkin. Narsaga ol bizga? Shundayroq formada so'rov betinde, hozir betinde kishi bo'li svetskiy turmush olib bora, endi hozir nindida bo'lsa diniy asarlarni akiyati asar bo'laroq qabul eta. Mana bunda bir oyatni esga tushirib o'tasimiz kela. Alloh taolo Qur'oni Karimda ayta: "Ba'da a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Dirslikda ol payg'ambar yuzida sizga kishilik o'rnagi bo'ldi. Agar biz ideal kishini izlasak, biz uni topa olmaymiz. Har bir bizning kimchiligi bor. Lakin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şul ideal zat bo'ldi. Ani musulmonlar g'ina aytmay. Agar hozirgi tilda aytganda googlit etsak,
интернетта иң мәшһүр кеше, иң танылған исем ул Мөхәммәд саллаллаху алейхи вассалам исеме килеп чыгачак. Біз мөселманнар буларак Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассаламның тормыш юлын белергә тиешбез. Чөнки хәзерге вакытта әйткәнемчә ике төрле караш бар. Менә шушы карашта күпләр әйтәләр, менә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам динне кылыч юлы белән тараткан дип. Менә бу икенче том, как раз Мәдинә чоры. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам кылыч белән таратканмы динне? Нәрсә белән тaraткан ул? Аллаһ Таала Коръәндә әйтә, әгәр эй Мөхәммәд, син йомшаклык күрсәтмәгән булсаң, шушындый тыйнаклык күрсәтмәгән булсаң, синең арттан бер кеше китмәгән булыр иде. Ләкин синең шушы йомшаклыгың, тыйнаклыгың, мәхәббәт белән кешеләрне үзенә җәлеп итә алуың сәбәпле синең арттан иярделәр. Менә шушы икенче томда Табук сугышы дигән вакыйга бар. Ул бүтән тарих китапларында бар ул. Бу китапта гына түгел, тарих китапларында да бар. Мөселманнар византиялылар белән, румнар белән очрашты. Беренче очрашу түгел, икенче очрашуда Табук сугышында мөселманнарның гаскәре 30 мең булды. Византиялыларның, румнарның 200 меңлек гаскәре булды. Алар җыгылсалар да басып кына үтерәчәкләр иде. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам алар алдында чыгыш ясады. Әйтте, динне аңлатты, динне күрсәтә алды һәм шуның белән әйттеләр, румнарның наемный гаскәрендәгеләр, наемный сугышчылар нәрсә диделәр? Без бу кеше белән сугышмыйбыз диделәр. Бу кеше белән без сугышмыйбыз, без моның белән, безнең бу кеше белән бүлер әйберебез юк дип, румнар бирелергә мәҗбүр булдылар. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассаламның хадисе бар, «Ад-динун насиха», дин ул эшкерсезлек диде. Сахабалар сорадылар, кемгә карата дигәчтен? Лиллаһи, ли китабихи, ли расулихи, ли аимматил муслимина ва гамматихим. Дин ул эшкерсезлек. Беренче Аллаһ Тәгаләгә карата эшкерсезлек, икенче аның китабына карата, өченче аның расулы Пәйгамбәребезгә карата эшкерсезлек. Һәрбер мөселман эшкерсез булырга диндә тиеш. Һәм шул эшкерсезлек безнең шагылыш таба инде менә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам тормыш юлын өйрәнеп, аннан гыйбрәтләнеп, аның шушы күрсәткән юлына иярү аша. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт. Руслан әфәнде, чираттагы сорауыбыз сезгә. Сез бу китапны, менә татар телендә шушы китапның чыгуын сез ничек бәялисез? Бәлки сез сияси бәясен бирәсез. Югары бәялибез, чөнки соңгы арада, соңгы елларда Пәйгамбәребез турында төрле китаплар пайда булды. Рус телендә дә, гарәп теленнән тәрҗемә ителгән, гарәп иленнән килгән, үзебезнеке, ягъни татар карашы, татар телендә, чын татар телендә. Чөнки менә хәзрәтләрнең сез чыгышларын тыңласагыз, аларның дискурсы, тел дискурсы бераз аерыла безнекеннән. Ничек дигәндә, чөнки тел ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән бер мугҗиза. Ул Коръәндә әйтелгән. Без Адам галәйһиссәламгә әйберләрнең мәгънәсен аңлаттык. Шул тел инде ул. Ягъни һәрбер тел ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелә торган бер мугҗиза. Тел үсми, ул гел деградациягә пайда була кызганычка каршы, һәм без аны күрәбез дә. Менә Хәдичә менә безгә Тукайыбызның шигырьләрен сөйләде. Тел аерыла. 100 ел элек татарлар сөйләшкән тел хәзергесе белән аерыла. Хәзергесе сөйләшкән тел ул гопниклар теле иде ул вакытта. Димәк, без гопниклар телендә сөйләшәбез кызганычка каршы. Урысларга мәсәлән, рус телен Пушкин барлыкка китерде. Ул француз теленнән алып, һәрбер сүзне тәрҗемә итте дә, хәзерге менә рус теле шул. Хәзерге рус теле һаман деградациягә
йығынтысын күрә кызганычка каршы. Шуңа күрә бу китап ул дини китап кына түгел, ул әдәбиятка, ул гомумән телгә мәдхия. Менә безнең шулай ук сөекле халифебез бар иде, Али разияллаһу анху, аның бер китабы бар, ул да җыентык Нахҗул Балага дип атала. Ягъни русча әйткәндә путь красноречия, риторика дип әйтергә дә була. Чөнки мәсәлән грекларда шундый ни бар иде, канун, һәрбер ират кеше 7 фәнне белергә тиеш иде. Шуларның берсе риторика. Риторика укылтырга тиеш иде нидә? Мәктәпләрдә школа дип атала инде хәзерге, школа сүзе шуннан килеп чыкты. Школа, лицей сүзләре. Шуңа күрә бу китапның әһәмияте бик зур, әлбәттә, менә Дамир абый әйтеп китте, укуы бик авыр. Ну, шул ук хәлдә Коръән нәрсә белән иңдерелде? Иқра би исми раббикал лази халак. Иқра ул укы гына түгел, аңла һәм разбор яса. Шуңа күрә уку ул күз белән хәрефләргә буяу гына түгел, ул аңлау да. Шуңа күрә менә бу китап барыбыз эчендә менә шундый бер аңлау векторы булса иде. Шуңа күрә минемчә бу татар дөньясы өчен бик әһәмиятле китап, аны дини китап кына кабул итәргә кирәк түгел, чөнки ул зур милләтебезнең зур мирасы. Рәхмәт, сезнең сорауларыгызга күчик. Хәерле көн, Гадел Әхмәтҗанов, Татар-Информ. Беренче том 3000 экземплярда чыккан, монысы күпме тиражда чыкты? Бусы да шулук нусха, шулук 2000 дана. 3000 дана тиражы, китапның тиражы беренче томы да, икенче томы да 3000 дана. Ondan соң мөмкинлектән файдаланып тагын бер сорау. Инде Дамир әфәнде әйтеп китте, китапта аңлашылмаган төшенчәләр, аңлашылмаган сүзләр бар дип. Бу китап бит дин кардәшләребез өчен генә түгел, аны башка кешеләр дә укый ала, татар телен өйрәнер өчен кешеләр укый ала. Ләкин әле без монда күп кешеләр дини төшенчәләрне генә түгел, татар телен дә җүнләп белми. Менә шушы дини төшенчәләрне белмәгән кешеләр өчен берәр нинди аңлатмалар җыентыгы чыгарырга ниятләмисезме киләчәктә? Бу китапта аңлашылмаган сүзләргә без бәян шарх бирдек, изах бирдек, ачыкладык. Чөнки без бит күктән төшмәдек, без шул ук җәмгыять içində яшибез, шул ук милләтнең, бөек татар милләтнең баласы булып яшибез. Без тырыштык күп төшенчәләрне аларның сәвиясенә, уровень була татарча, аларның сәвиясенә индерергә. Иншаллах, миңа калса аңларлар, ләкин дәрьяны, Мөхит диңгезе татарча бол дәрьяны. Менә бер савытка, кәсә, чынаякка тутырып булмышлар Пәйгамбәрбез алейһиссәламның шәхсиятен дә менә 2 китапка сыдырып булмы. Чөнки ул Ибн Араби хәзрәтләре, Мухиддин Ибн Араби каддасаллаху сиррахул азиз, иң беренче файдаланган ибарат ул инсан камил. Пәйгамбәрбез камил инсан иде, совершенный. Аллаһ Раббыбыз аның zahiri, batini, içtəgi, tıştagi aləmin, dünyasın kəmalət dərəcəsinə kütərdi, kamilləşdirdi. Həm biz nişik etdik, Allah Teala ömrü bilən antitə. Peyğəmbərimiz cəmiyyətə qarasak, anın bar baskıçları, ictimai tabakatları, sosial lesnitsi. Peyğəmbərimiz ən aciz idi, kim? Yetim idi. Həm Məkkə tirəsində ketüne kütat organ ketüçeydi, hem yüz zamanında büyük devletini barlıkka getirdi. Medine'ye hicret kılgaç, Söyüklü Peygamberimizin en birinci addımı mescid tüzüdü. Onları Peygamberimiz yeni cemiyet barlıkka getirdi. Hem bütün kişilik dünyasına yeni bir medeniyetini takdim etti. Medine sözünden bir medeniyet kültürü sözü ile. Hem Peygamberimiz nindi medeniyetini, şark, garp, vastoçni, zapadni sivilizasiyadan tügül, var
шундый төшенчә ислам дөньясында, ислам әдәбиятында фазилатлар мәдәнияты, цивилизация ценности яисә илаһи мәдәният, божественная ценность. Пәйгамбәрбез алейһиссалам шуны тәкъдим итте, әлхәмдүлилләh. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссаламның мубарак, бәрәкәт белән тулы булган тормышы хакында нурлы сахифәләр. Без тәкъдим итәбез мәдрәсә шәкертләренә генә түгел, дин юлында хезмәт итүчеләргә генә түгел, безнең зиялыларыбызга, ничек Дамир әфәнде бит үз чыгышында шуны телгә алды, бар бит цивилизация, ислам цивилизациясы мәдәнияты. Аның бар суб мәдәнияты, төрки мәдәният. Һәм ул мәдәниятның зирвәсе алтын урта мәдәнияты. Татар мәдәниятын кеше аңлый алмый, әгәр ислам мәдәниятын белмәсә. Пәйгамбәрбез шул мәдәниятның ничек әйтергә беренче шәхесе. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалам менә Зөлфат хәзрәт бит аят-и кәримәне ул 30-нчы сүрәнең 21-нче аят-и кәримәне хөрмәтле Коръән аятын зикр әйтте. Ва лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Дөреслектә сезнең өчен Allah'ın ilçisi Resulü Muhammed Aleyhisselam'da бар күркәм, үрнәк, мисал, күчергеч, нәмунә. Нәрсәдә? Иң беренче иътиқадта, ничек Аллаһ Тәгаләгә шана иде, Пәйгамбәребезнең иманы, шануы нинди дәрәҗәдә, сәвиядә иде. Икенче әйтерләр, ибадат юк, әхлакта. Чөнки Пәйгамбәребез гүзәл әхлак иясе иде. Ва инна Аллаһ Тәгалә ва иннaka лa'ala хулукин азим. Дөреслектә, тахқиқ, чынлыкта син күркәм әхлак иясесен. Һәм Айша анабыздан качан Пәйгамбәребезнең әхлагы хакында сорадылар, ул шулай ифада кылды, вот так выразила. Шулай ачыклады. Кана хулукуху саллаллаху алейхи ва саллям ал-Кур'ан. Аның әхлагы Коръан иде. Yani Kur'an'ın bütün ahlak sıfatların sürekli Peygamberimizin şahsiyetinde, lichностinde görürüz. Kayan şunda terbiye, kayan şunda edeb. Celaluddin Suyuti Hazretleri Cami-ü Sagir kitabında bir hadis-i şerifini rivayet etti. Sürekli Peygamberimiz bu sir hikmetini açıklıyor. Eddebeni Rabbi fe ahsene ta'dibi. Meni Rabbim Allah terbiyeledi. Ne güzel terbiyem. Меня воспитал мой Господь, и как прекрасно мое воспитание. Ahlakta. Üçüncü ibadette. Dördüncü muamelette. Demek insan kamil. Tel arasında mucize telini qarasak, hazır Ruslan Efendi etti, tel hakkında. Tel, ol bir nimet. Anın içinde bulgan teller arasında mucize ol Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kitabı, kişiler arasında mucize ol Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Allah Teala tarafından bizge büyük nimet. Allah Teala bu kitaptan bütün ümmeti bizge, bütün milleti bizge faydalanırga nasip etsin. Bizning milletimiz Tatarstan bilen gene çiklenmey. Üz vakitinde əbibalarımız büyük devlet tüzüdüler. Orada muazzama, orada zahabiye, Altın Urda, Deşti Kıpçak, Ulus Cüçi, Tatarlarının büyük padişahlığı, Tartariya, Bukhara'dan Bukhareska, Altay'dan Kırım'a, Kazan'dan Derbent'e kadar şundi devletke iya biz idik. Hem bu devletin bir ismi Abdülgaffar el-Kırımı, büyük tarihçimiz nişik etti, Tatarstan ismi bilen İslamlayına Hem bu devlette bizim dinimiz İslam idi. Hem bu devletin dini, devlet dini bulsun için kim üzülüşün kirtti, yani kim bu işini başkardı, Allah'ın emri bilen büyük sultanımız, Sultanul Azam, en büyük sultan, Gıyasud Dünya ve din hem dünyanın teregi, Uzbekhan Hazretleri. Kaysı İslam'ını kabul etkeç, üzerinin disimiyle Allah Muhammed. Hem biz yaşit organ, Kazan şehri ulaliyete biz başkalı. Üz vakitinde ul payitaht idi, çünkü Han Hazretlerinin tahtımındaydı. Bu Kazan Hanlığın barlıkka getirücü, nigiz taşın salıcı kim? Uluk Muhammed Han Hazretleri. Anın da ismi Muhammed idi. Yani bu isimler aziz kardeşler bereket getirir. Rahmat. Tağın sorular var mı? Bir sorum kim iken? Hazret min Dereuf bulam İbrahim familiyamın men Ahmet Zeki Hazret turunda kitap yazganda mena men şun məglun bergenler idi. Ahmet Zeki Hazret'nin şakirti Tevgat ettiği boyunca Tevgat Taceddin ol okugan
Kahire'de аны укыткан профессорлар инде дин өлкәсендә укыган һәм аның менә шушындый сүзләр булды Тәлгат Таҗидиннеке. Әгәр дә минем остазымның Әхмәт Зәки хәзрәтнең гыйлемен бисмәннең бер башына куйсак, һәм мине укыткан профессорларның гыйлемен бисмәннең икенче башына куйсак инде Әхмәт Зәки хәзрәтнең ягы басар иде дип. Менә шул яктан уйлап караганда хәзрәт менә сез беренче китапның авторы, әлхәмдүлилләһ бүгаләмин безне шатландырдыгыз инде. Безнең татар милләте менә бу өлкәдә безнең бизмән кай вакыттары басып китәр икән? Әлбәттә, безнең милләтебездә исламның тарихы бар. Ислам дини дәүләт дине иде. Һәм дә Коръән мәсәлән индерелде. Менә шул китапка күз салсагыз, Мәккә белән Мәдинәдә, шулай бит Пәйгамбәр әлейһиссәлам. Укылды, ул кая? Каһирәдә. Хаттатларның güzel каләмләре белән İstanbul şəhrində yazıldı. Basma olarak basıldı, менә бездә Казанда. Һәм Аллага шөкер зур алимларыбыз иде. Хәтта үкенешкә каршы безнең татар дөньясында шундый дәрәҗәгә ирешкән алимларыбыз хәзер юк. Мәсәлән, исемләрен яд итик: Алимҗан Баруди хәзрәтләрен, Шаһабуддин Мәрҗани хәзрәтләрен, Ризаэддин бин Фахриддин хәзрәтләрен, Муса Җарулла Бигиев һәм башкалар. Без инқилабтан элек булган сәвиягә, урысча әйткәндә, дореволюционный уровеньгә әле җитәлмибез. Менә безнең бит ике тапкыр алифбабызны безне алмаштырдылар. Безнең бит ислам дине бу җирләргә килү белән үк араб алифбасы килде. Yani Lisanul Kur'an, Kur'an alifbası kildi. Telne менә хәзер без яд иттек үз вакытында. Biz Kazanda көріштік, büyük tarihçi белән, bütün dünyaga мәшһүр tarihçi, аның да исемен яд итәбез. Ул Юлай Шамил улы. Аны тәкъдим итәргә хаҗат калмый. Ул миңа сорау бирде, менә Руслан әфәнде белән бергә без идек. Абдурауф хәзрәт, тел нәрсә ул була? Нәрсә була тел? Мин шулай анарга карата җавап кайтардым. Мен әйтәм, Юлай әфәнде, тел ул калепнең тәрҗуманы була. Бұл сұрауға бәлки Дамир әфәнде сіз де әйтіп кетерсіз. Мен бір мисал кетер екен ойлаймын. Мына перестройкалар біткәч инде Эстонияда премьер-министр болған бар елларның бір социолог бар, Эдгар Сависар деген. Шул бір вакытта җыелыш вакытында ул премьер-министр булган, залдан берәү сорау биргән аңар. Менә без эстоннар хәзер җиңеп чыктык. Без кайчан куып җитәбез Финляндияны? Әле бу теге советтар калгач кына. Сависар залга караганда әйткән: "Ну җәмәгать дигән бер 30 елдан бәлки Португалияны куып җитәрбез. Финляндияны куып җитеп булмас инде" дигән. Менә шул яктан караганда билгеле безнең югалтулар бик зур булды. Аны менә мин тарихчы булгач яхшы аңлыйм. Тиз генә куып җитеп булмас кызганча каршы. Чөнки менә ул безнең 20нче йөз башындагы әлегә әйтелгән шәхесләр, алар бит бик зур шәхесләр. Аны теге тасвирлап кына әйтү дөрес булмас, аларның язган эшләрен укыгач күренә ул. Кызганча каршы андый дәрәҗәгә җитү өчен безгә шактый эшләргә туры килер. Әгәр дә татар җәмгыяте исән булса, безнең татар эчендә потенциал бар. Күреп торасыз, калкып чыгалар тегеннән моннан, кешеләр бар ул, чыгалар алар барбер. Шуңа күрә иртәме-соңмы без үзебезнең теге мираска шул дәрәҗәдә тоташырбыз дип уйлыйм мин. Ну, эшләргә туры киләчәк. Менә монда хәзрәтнең әйткәне белән килешәм мин. Монда билгеле бу китапның теле ни өчен катлаулы дип әйтәм мин. Чөнки безнең халыкның абсолют күпчелеге хәзер фикерли кухня теле дәрәҗәсендә. Беләсезме, аның белән бит ярак китеп булмай. Менә кай вакытта ишеткәнем, безнең хәтта җитәкчеләр авызыннан да: "Ну, 4 класс белем татарча җитә инде ул." Ну, сен 4 класс белем алсаң татарча, шул дәрәҗәдә каласың аннан соң. Һәм ул менә көтүче булырга ярый, кухняда бәрәңгә чиргә ярый, аның белән ярак китеп булмай. Шуңа күрә безгә менә шул югары дәрәҗәдә фикерләргә кирәк. Ул бит дөньяда күптән билгеле бар югары мәдәният дигән нәрсә. Ул бит гади халык мәдәнияте түгел.
ул бөтенләй башка дәрәҗә. Менә безгә шул югары мәдәниятне торгызырга кирәк. Менә бер элементын бүген без монда күрәбез, бик әһәмият элементын. Әмма ләкин бик каты тырышасы була. Моның өчен вакыт кирәк булачак һәм үзебезгә бик эшләргә өйрәнергә кирәк. Бездә Казанча каршы интеллектуаль яктан ялкаулык та зур. Фикерләү өчен бик нык тырышырга кирәк. Рахмат, Руслан, бәлки сезнең дә фикерегез Это бардыр. мен дә бер мисал китерәм. Берсендә Мәскәүдә булырга туры килде. Һәм безнең алда бер яһуд, карт кына бер яһуд, академик чыгыш ясады. Бу әйтә Советлар Союзы җимерелгәч, значит, Ельцин властька килгәч, безне җыйды да бу әйтә: "Егетләр, без артта калганбыз. Безгә Франциянең анда, Алманиянең бөтен сияси, фәлсәфи фикерләрен туплап, нәрсәдер эшләргә кирәк. Тәрҗемә итәргә кирәк." Ну, кемдер әйткән инде Ельцинга. Бу әйтә: "Мин тупладым ди бер төркем, галимнәр, эшлибез. Хәзер безне чакыралар ди администрациягә, ну ничек? Ну вот бер китап чыгардык ди. Шул китапка 5 китап менә сез әйткәнчә аңлатма. Без артта калганбыз ди. Тәрҗемә итеп булмый ди ул телне. Француз постмодернистларында, Алманиянең постмодернистларында тәрҗемә итеп булмый. Чөнки тел артта калган, деградациягә дучар булган. Шуңа күрә монда да шундай бер булмасын өчен безгә гел менә бу шундай инъекциялар кертергә кирәк үзебезгә, каныбызга. Чөнки уку ул теге гәҗит кенә уку түгел. Ул хәзерге вакытта мәгълүмати чорда яшибез инде. Без мәгълүматкә шумабыз. Уку ул башка әйбер. Уку ул йөрәк белән һәм аң белән яшәү дигәнне аңлата. Без күз белән укыйбыз. Шулай. Мөршидә, сорау бар. Раугати Мөршидә Кыямова, менә бу китапны чыгаруда финансы ярдәм сезгә кем күрсәтте? Һәм менә ул китап сезнең сатуда булачакмы? Ничә сум? Гади халык кулына барып ирешәчәкме дип әйтмәкче булам. Бик урынлы һәм вакытлы сорау. Мин үзем теләдем бу мәсьәләне күтәрергә, ләкин хәзер сезнең соравыгыз шунарга сәбәп. Сорау ауруга шифа бирә торган нәрсә. Бу китапны чыгарыр өчен Аллага шөкер бик күп кешенең ярдәме булды. Менә безнең үз дусларыбыз, шәкертләребез, җәмәгатьләребез арасында Казан шәһәрендә яшәүчеләр, Пенза шәһәрендә яшәүчеләр, Мәскәү шәһәрендә яшәүчеләр, мусульман кардәшләребезнең ярдәм итте. Менә исемләрен дә әйтәбез. Менә Рөстәм Осман улы, Марат Илдар әфәнденең улы, һәм Булат Фәрит улы, һәм башкалары файда иттеләр. Шулай ук Дамир әфәндегә дә рәхмәт әйтәм. Миңа тәкъдим итте татар теленең белгечен, корректорны, ул Дания ханымны. Ул күп еллар Мираж журналыбызда хезмәт иткән кеше, аның белән бергәлектә бу эшләрне нәтиҗәгә ирештердек, әүвәлалла. Шулай ук бу китапны карап чыкты Татарстан Җумһуриятенең дини идарәсенең рәисе, безнең дини рәхбәребез Шейх Камил хәзрәт, мөфти хәзрәтләре дә карады. Менә финанс ягыннан шулай ук өлеш итте АПМ, Ассоциация предпринимателей мусульман, алар өлеш иттеләр. Безнең беренче томның 3000 данә басылды икән, меңен без лиллаһи тәала Аллаһ ризалыгы өчен бүләк садака буларак тараттык. Üçüncü tomumuzda da şulayık bir өлешен, ләкин biz bütün өлешен таратырга. Bütün өлешен таратырга, çünkü bülek de peygamber, ol İslam medeniyetinin bir güzel körünüşü. Süyüklü peygamberimiz ayta, tehadav tahabbu büleşleşigiz, mehabbetigiz arttır. Hem Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri şulayette, kişi eğer de üz dostuna büleksiz kileyken, ol tigirmenge buğdaysız kilgen kimi bola. Min tilim anı bülek iterge. Peygamberimiz Aleyhisselam bülek itini süyeydi.
hem büleklerini kabul eteydi. Çünkü muhabbetka bir sebep, lil kalbi minel kalbi sebil, yürekten yürekke yol var. Mene inşallah bu kitap bülek olarak birbirimizin yüreğine yol tabır. A yürek, ol Allah Teala'nın qarı turgan urnası. Hem ol yürekni bu kitabın inşallah bir vesilesiyle, yolu bilen biz Peygamberimiz Aleyhisselam'ın muhabbeti bilen nurlandırıga tiyişlibiz. Mena şunda bir bar idi şunda Hazretler mitsenat, sponsor bir hatın yaşıydı biz vaktinde Osmanlı Devleti'nde Valide Sultan, ol bir sultanın anası bir küp mecditler, medreseler, şifahaneler, hastahaneler, acizler, miskinler için yurtlar, çeşmeler barlıkka getirgen hatın. Anın barıdı şahsi mühürü, lichni pечати, lichni şahsi mühürü. Anda şunda sözler yazılganı. Вот следующие слова были выгравированы, şunda гравировка. Muhabbetten Muhammed buldu hasıl. Muhammed bulmasaydı muhabbetten ni hasıl. Мухаммед является проявлением божественной любви. А если бы не было бы Мухаммеда, то в чем же проявлялась бы тогда любовь? Bu kitabın tüp maksadı hem Peygamberimizni biz kalben, ruhan, canımız bilen, küngülümüz bilen, akılımız bilen tanıyık, hem bu nerse tengel bulsun, hem de neticesi bizning qalbimizni suyukli Peygamberimiz Aleyhisselam'ın muhabbet nuru bilen nurlandırıyık. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam'ın muhabbeti bilen yürek güzelleşeyken, zinnetli bulayken, nurlanayken cehennem ana erişme aziz kardeşlerim. Rahmet, Mürşid. Birincisi Birinci tom çıkkaçtın tanqid sözleri işitildi mi? Çünkü bitinde özünüz aytib ketdiniz, şoqti mağlum şahıs, eymi? Yaşlar tilinde aytsak popüler şahıs. Mene ben bilemeli Müslüman Kino Festivalinde Muhammed Peygamber turunda kino ko'rsatgandan so'ng tanqidlar bir ko'p buldu. Azgar Üniversitetine kadar tanqidlediler. Alla endi sizin tatar tilinde basılıp çıkkaç onday tanqidlar mene inşallah biz tanqidlarni köterbiz. Bizning Allah Teala tilese avvalallah niyetimiz var. Kelajakda tagın da bu kitapni basıp çıkarga. Mesela Rus tilinde Ensiklopediya norm и правил İslam'a mene kitap var. Biz Rus tilinde birinci kitap çıkardık. Dörtüncü basma. Her basuda bizge bir takdimler keleydiler. Tüzetigiz deyip müracaat eteydiler. Biz şularını iske alıp, şunlarga binaen tayanıp, tagın da bir basmalar çıkardık. Şulda nasip buldu bizge aziz kardeşlerim. Keşke ol hatalana, kulli bani adamul hattan ve khairul hattayna tawabun. Her bir adam balası ol küp hatalar kıla. Peygamberimiz bir gene tügül. Lakin hatalanıcılarının, hata kılıcılarının en yakşısı ol tavbe etüçe, yani tüzelüçe. Hem şunda alimimiz var, Allah'a şükür ol da iske düştü. Muhammed Murat Ramzi Hazretleri. Büyük şahıs. Andı derecege Tatarlar arasında tügül hazır İslam dünyasına küs salsak andı derecege erişken kişilerini biz elde görmedik. Kürsek Allah'a şükür eter biz. Anın küp eserleri var idi. Hem ol tercüme eteydi. İmam Rabbani Hazretlerinin Mektubat kitabını tercüme etken idi. Fars tilinden Arap tiline. Ütken asırının başında hem Mekke'de büyük şeyh alim idi. Mene ol şul kitapta yaza. Allah Teala'nın iradesi mukaddimesinde, söz kitabının kirişinde, vstupleniasında Allah Teala'nın iradesi, telegi, Allah Teala şlayışlı, Kur'an'dan başka her bir kitapta hata bula. Ol da ete, min de mümkün hatalanırga. Cemaat bir şey etmeli, o yalgıçlarga tırışqarga kerak. Men galim bulgaç aytam. Biz bir-birimizning xizmatlarini o'qiganda baribir yolg'ishlar bormiz. Qanday vaqtda men aytam, rahmat sizning aytgan so'zingizga 3-chi bosmada tuzatamiz deymiz. Shunga ko'ra birinchi bosma chiqdi. Olg'atda agarda taqdimlar bo'lar ekan, o'zgartirgan bo'larmi? Problema yo'q bunda. Şunu da üstüm Tatar tilinde tagın Allah Teala niçe keterge likulli mekanin mekal ve likulli zamanin rical her bir
урынның бар сүзе, һәр бір заманның бар егетләре. Менә үткән елы біз Татарстан Cumhuriyetіміздің дини идарәсінің хузурында, пленум җыелышында кабул ителде шундый тарихи карар. Үткән елны туган тел елы итеп иалан ителде. Менә без шунарга да бу мөддәткә, вот этот срок теләдек уложиться. Менә альхамдулилlah, ничек мөфти хәзрәтләре әйтте пленумда, туган телгә бер ел җитми, 10 елда аз. Җәмәгать әйтәм, хәзрәт миндә эшләгән ханымны диктатор кебек эшләтте, шуңа күрә вакытта чыкты. Рәхмәт. Китапны чыгарырга Татарстаннан гына түгел, башка төбәкләрдән дә булыштылар дидегез. Инде чыккач, менә хәзер китап чыкты бит. Шушы төбәкләргә китапны тарату күз уңында тотыламы һәм нинди төбәкләр әйтеп китсәгезче? Ул инде китте. Мәскәүгә һәм Пенза шәһәренә китаплар иреште, альхамдулилlah. Менә шушы Мәскәү белән Пензадан тыш башка төбәкләрдә яшәгән милләттәшләребез, дин кардәшләребез әлеге китапны укыйсы килсә нишләргә аларга? Конгресс белән сөйләшүләр бара, шулай ук татар конгрессы белән. Бәлки конгресс аркылы тарату булыр. Безнең бит филиаллар бик күп, шуңа күрә андый бер мөмкин. Мөмкин булса, бер белешмә бирәм. Әле бүген генә шалтыраттар миңа әлмәттән инде. Һәм белешләр Абдурауф хәзрәт кай вакытта безгә киләләр, үзенең китапларын тәкъдим итә. Анда Аллаһ мәчет бар инде безнең әлмәттә. Менә как раз бу җавап та инде һәм сезгә яңа хәбәрдә хәзрәт. Аннан табырын сәтем инде. Кызганычка каршы бүгенге көндә безнең югары белем бирүче институтларыбыз бар. Әмма ләкин анда татар телендә гыйлем алмаган безнең хәзрәтләребез анда әйтик вәгазь не проповедь дип атап инде, үзләре проповедник атап һәм менә бу догаллар молитва дип атап без башка юнәлешкә кирип китмәбез микән? Сез ничек менә бу турыда уйлыйсыз? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә мөфти хәзрәт әйтте, менә ул бу сүзне бер ел гына алып бармый. Ул безнең Мөхәммәдия мәдрәсәсенең мөдире булып тора. Мөфти хәзрәт әйтте, менә безнең Мөхәммәдия мәдрәсәсе иң беренче булып bütün фәннәрне дә татар телендә укыта диде. Ул аны бу сүзне әйтте 3 ел элек инде. Хәзерге вакытта да шул эш алып барыла. Мөфти хәзрәтебез фәрманы буенча түгел, инде менә шушы милләтебезне киләчәген тәрбияләүче имамнарны татарча укытып, аларның татар телен үстерү, хәтта татар теле чит тел формасында, ягъни алар татар телен белмәгәчтен бит аларга татар телен теге гади генә уку әсбапларыннан укытып булмый, бәлкем инде вот аларга татар телен менә чит тел буларак өйрәтеп, менә безнең мәдрәсәдә Абдурауф Нуриев, Рауф Нуриев ул театр училищесында риторика, шушы тел осталыгын алып баручы остаз. Ул безнең мәдрәсәдә өлкән 4-5 сыйныф укучыларына, курс укучыларына шушы тел осталыгын өйрәтә. 1-2 курсларда, һәр курста да татар теле укытыла. Һәм инде ул шундый иттереп җиткерелә ки, ягъни иншаллаһ тәала аның файдасы бик зур булыр. Безнең инде ислам институты да бар. Анда да татар теле факультеты ачылыпмы, факультет түгел, бәлкем инде бүлеге ачылып, анда шулай ук татар теленә зур игътибар бирелә. Мөфти хәзрәтебез шушы татар телен үстерү комиссиясының әгъзасы булып тора. Шуның өчен иншаллаһ тәала киләчәккә алай теге төшенке карарга кирәк түгел. Теге дин һәм милләт алар аерылгысыз. Әлбәттә, шушы юнәлештә эшләр күп алып барыла һәм инде әлбәттә безнең мөфтиебезнең монда бик зур хезмәте бар. Рәхмәт. Зөлфат хәзрәтнең сүзенә бер куәт. Аны да без бу сөенеч белән, сезнең белән уртаклашырга телибез. Ан-нуру аля нур, нур өстенә нур.
Менә бу көннәрне Татарстан Cumhuriyeti'nin dini idaresi tarafından Penza ülkesine bik zor bülek tapşırıldı. Tatar tilinde məğnavi Kur'an tercümesi bir çıktı. 40 bin tane nüshada. Bu zor tiraj. 7 yıl 40 bilgeç bu kitap üstünde hizmet ettiler. Menələ bu kitap bizning Tatar millətimiz yaşayıp turgan bütün tübəklərə tarala. Menə bu günlərdə elhamdülillah bizim Penza ülkəmizdə də müfti Kamil Hazret tarafından, dini idarəmiz tarafından 2000 tane Tatar tilində məğnavi tərcümə tapşırıldı. Hem bütün məscidlərə hazır tapşırıla. Her bir məsciddə birilə. Məscidin imamına, müəzzininə birilə. Reisi bulsa, reisine birilə. Şulay Tatar halkı yaşayıp turgan Tatar avılının bar məktəbləri. Şul məktəblərinin müdirlərinə Tatar tilin dərs birüçü muallimə, müdərrisələrə, okutucularga hem millət yolunda, din yolunda hizmet etken millətdaşlarımızga da bu bülək itip tapşırıla. Bu zor hizmet anı itiraf kılırga, tanırga gerek. Çünkü Peygamberimiz men lem yeşkurin nase, lem yeşkurillahi teala. Kişilərinin izgilikləri, yaxşılıkları üçün şükrənə etməgən, rahmetlərin bildirməgən kişi, ul Allah'a şükür etməgən kibik bula. Bu da bir kengeniş. Elhamdülillah hem bu günler bizge şaltıratular, hatlar kile Penza ülkesinden Kamil Hazretli bizge Tatarstan Cumhuriyeti'nin dini idaresinde hizmet etken bütün Müslüman kardeşlerimizge, alimlerimizge, bilgiçlerimizge üzerlerinin samimi kalıplerinden rahmetlerini de bilgizeler. Allah da riza bulsun, bar buluguz. İnşallah birge bulayık. Hem Allah Teala'dan soralabız. Allah Teala süyüklü Peygamberimiz Aleyhisselam'ın nurun her vakit hem Tatarstan Cumhuriyeti'nde hem milletimiz yaşayıp turgan urunlarda her vakit balkıtıp dursun. Sorular. Belki konaklarımızın aytır. Sözleri bulmasa bizim iyi. Cemaat endi hozir oxirga yaqinlashamiz. Men shuni aytib ketirgan o'ylayman. Yoshqada men bet Tatar kongressida ishlagach, bek ko'p yerlarga yurim. Qo'y vaqtda shunday pessimistik so'zlar eshitdilar. Mana biz bitamiz endi. Ruslashib da yo'qqa chiqamiz. Men o'zim tajriba bo'yicha aytam, tatarlar yo'qqa chiqmayacak. Chunki bizning millat orasida har vaqtda o'sib chiqa bir kitmagan o'rindan shaxslar Onlar o'z ishlarini boshqaralar. Mana shunday yulduzlar bo'lgan vaqtda millat ul yashay. Chunki xalqning ko'pchiligi u g'odiy turmushda yashay. U kundalik ish bilan mashg'ul. Mana bizning ziyolilar, intellektual kishilar, ular baribir borliqqa kelajaklar. Bizning millatning ishida shunday kuch bor. Shunga ko'ra Tatar bitmayacak bir vaqtda. Hem şolay deb aytganimizga millatning kelajagi to'g'risida qisqagina balki so'z bilan, fikr bilan tamomlarmiz. Matbuot konferensiyasini har biringiz Ruslan mumkin siz nechik ko'rasiz? Mikrofon. Мұнда Дамировның сөзіне қысылам, әлбәттә татар бітмейді. Фикір болған жерде татар бар. Çünkü татар мәғрифәтлі, китаплы, цивилизациялы, дәүләтлі милләт. Шуңа күрә bu düşünceler, bu әйберләр булган чакта татарда булачак ала берсе. Нуршат хәзрәт. Әлбәттә, тілне саклау ул Коръәндә әмр ителгән бурыч. Аллаһ Тәала әйтте, без сезне халык итеп яраттык, төрле телле итеп яраттык диде. Шуның өчен тілне саклау ул иманнан, иман исә ул шушы тел белән бәйле. Шуның өчен әлбәттә без китап татарча укымыйлар дип без китапны чыгармасак, аны укымаячаклар. Без аны татарча әйтеп чыгарга тиешбез. Татар телендә әйтеп. Тырышсын, бу нинди китап икән дип кызыксынып укысыннар. Иншаллаһ Тәала безнең киләчәгебез якты, безнең өметебез бар. Аллаһка шөкер. Рәхмәт. Рәхмәт һәм Абдурраф хәзрәт. Allah Rabbimiz ete ve nefahtu fihi min ruhi, biz ana bizden ruh can ördük. Allah Teala bizge can birdi, ruh birdi. Ruhul Arap kelimesi, can Fars kelimesi, o sözler bizden
Тел хазинебезне тагын да тулыландыра. Аллаһ Тәала біз үз кудрәтебез белән алар аңа җан өрдек. Шушы җан бирү белән, рух бирү белән Аллаһ Тәала безгә җан бирде. Безнең бар потенциал. Безнең тарихыбызга карасак, тарих бу һәрбер милләтнең ул милләтебезнең хатирәсе, хафизасы. Дамир әфәнде ничек әйтте? Коръәннең 3тән бөрелеше безгә тарихны аңлата. Безгә тарихны ачыклый. Тарихын белмәгән кеше борносу очыннан алга карый алмый. Борносу төбендә бүтән чокырларга, базларга чума. Ул кешеләр белән уйныйлар, әллә нинди сияси уеннар белән уйнаталар. Ләкин Аллаһ Тәала җан бирде икән, җаныбыз бар. Шул җан белән бирә истиадат, салат, тақат, мөмкинчелек, урысча әйткәндә потенциал. Безнең әби-балаларыбыз нәрсәне барлыкка китерделәр? Карыйк Булгар дәүләтен, карыйк Алтын Урда дәүләтен һәм башка дәүләтләрнең башында иделәр. Димәк, татарларда ул потенциалны Аллаһ Тәала бирде икән, кем дә ала алмый. Иншалла, безнең киләчәгебез иншалла якты булыр. Юлыбыз ачык булсын, юлдашыбыз хак булсын иншалла. Рәхмәт. Рәхмәт барыгыздан. Һәм шулай ук бүләкләр соралдылар. Булат Хаджи таратсын этот